Мин Каенлык урта мәктәбенең 4нче класс укучысы Бәдретдинова Делина Рушан кызы, без башкорт теле укытучысы Максютова Зөлфия Мисхат кызы менән хикәяләр укырга яратабыз. Шуларның берен сезгә дә сөйләп күрсәтәм. Мөстәй Кәрим теге яккамы, был яккамы дип атала. Әлфия ул сакта бәләкәс ине әле. Әсә хәзер көзге алдындагы өстәлдән куып төшергән өчен ул бик нык үпкәләнә. Кыз мине гел өрләп кенә торасыз, мин сездән китәм. Бар, кит тинекбез. Китәм, тине лә ботинкаларын алып кизем. Ләкин ботинкаларын баузарын бәйләй белмәй инем. Бәйләп бирегез. Әсә ботинка баузарын бәйләп, Әлфия пальтоһын киергә барды. Тик өлгескә буе йетмәгән. Пальтомды бирегез тине. Агаһы пальтоһын алып бирде. Өстенә киеп, ишеккә ынтылды. Тоткага үрелде, тагы буе йетмәде. Ишекте ачыгыз тине. Мин ишекте ачтым. Әлфия йөгереп урамга сыкты ла туктап калды. Ары караны, бире караны, азак килеп миннән сорады. Теге яккамы, был яккамы? Белмәйм тинем мин. Ишек төбендә басып торды ла ул өйгә инде. Күрәсең, кайсы якка китәргә белмәгәндер. Белсә китеп барган булыр ине.